Бөтә дөнья башкортларының 5-нче курултайындагы сыгышында Ради Хабиров һөйләшенә карап башкорт һәм башкорт булмаганнарга бүлүде туктату кирәк дип белдерде. Ысынлап та, үз диалектында һөйләшкән күпме милләттәшебезне ситләттек икән. Республика башлыгының был һүзләре күптәргә кыюлык өстәгәндер, чөнки төньяк-көнбайыш башкортларын берләштергән без башкортлар хәрәкәте тап шул осырдан үзенең эшмәкәрлеген башлай. Һаумыгыз, киске телевизор туры эфирда үз эшен башлай, иҗади төркем исеменнән һеҙҙе Гөлсемә Иштанова сәламләй. Студияның бүгенге кунаклары белән таныштырам. Шулай итеп, бүген бездә студияла төньяк көнбайыш башкортлары Резеда Флюс кызы Шәрәфетдинова, Ямагат эшмәкәре, Дүртөйле районы. Галим Юлдаш Мөхәммәтуллы Юсупов, Башкортстан Республикаһы стратегик тикшеренүҙәр институтының социаль-мәдәни анализлы үҙәге етәксеһе. Йәткә Рәхәт улы Бәширов, публицист, Ҡол Ғали китабы авторы һәм Альберт Әдип улы Исмаилов, Йәмәғәт эшмәкәре, без башкортлар хәрәкәте ағзаһы Туймазы районынан. Хәйерле кис, хөрмәтле ҡунаҡтар. Хөрмәтле тамашасылар, без тура эфирда эшләйбез. Бәйләнеш өсөн телефон 2-925-975, Өфөнөң коды 347. Шылтыратығыҙ. Шулай уҡ ғәҙәттәгесә интерактив тауыш бирү иғлан итәбеҙ. Диалекттарҙы һөйләшеүҙе хуплайһығыҙмы? Яуаптар эйе һәм юҡ форматында ҡабул ителә. Махсус телефон һандары экранда, шылтыратыу бушлай. Шулай итеп, беренсе һорауҙы Резеда Флюсовна һеҙгә бирәйек. Һеҙ, белеүемсә, 5-нче кластан үҙегеҙҙең башҡорт икәнегеҙҙе иҫбатлап үҫкәнһегеҙ. Был нисек килеп сыҡты? Мин Дүртөйлө районы Исмаил ауылынан. Беҙ уҡығанда башҡорт теле уҡытылмай ине. Туған тел булараҡ ниндәй телдә? Туған телде беҙ татар телен уҡый инек. Бына әсәйем башланғыс кластар уҡытыусыһы Закирова Гүзәлия Урал ҡыҙы, ул беҙҙе дәрестән алып ҡалып, башҡортса өйрәтә ине. Түңәрәк алып бара ине. Беҙ китаптар юҡ ине, беҙ нисек һорауҙарығыҙ булыр инде, нисек башҡорт телен өйрәнгән. Бына ысынлап та бүгөн бәхәстәр бара. Түңәрәк кимәлендә генә башҡорт телен балаларға өйрәтеп буламы? Һеҙгә өйрәткән әсәйегеҙ нисегерәк башҡарылды был эш? Беҙ түңәрәккә йөрөгәндә беҙ журналдар, бына Аманат, Аҡбуҙат журналдарын уҡытырға инек, һәм Йәнеш мәгәзитен уҡытырға инек. Ошо унда бит инде төрлө балалар үҙҙәренең мәҡәләләрен ебәрәләр. Әсәйем әйтә, әйҙәгеҙ беҙ дә яҙышайыҡ ти. Беҙҙекелә килеп сыға. Яҙышаһығыҙ, ебәрәбеҙ, баҫыла. Хат яҙабыҙ, ебәрәбеҙ, почтаға барып һалабыҙ. Һәм гәзитте, журналдарды көтөп ала торғайныҡ. Минеке сыҡҡанмы, юҡмы, сыҡмаған. Сыҡмағандары ла була. Бына кем, мәҫәлән, һөйләшә белмәй, теләге бар, шунда гәзиткә уның һүрәте хатя бы сыҡһын ине тип. Баҫылғыһы килә, күргеһе килә, шулай бит, шундай теләк менән. Шул түңәрәккә шатланып йөрөй торғайны инде бәләкәй саҡта. Аҙаҡ Йәнеш мәгәзите йәй көнө килде, әсәйем отпуска ваҡыты. Онда яҙылғайны, Рами Ғарипов гимназияһына 5-нче классҡа балалар алалар тип. Әсәйем әйтә, бараһыңмы Уфаға уҡырға? Барам, тим. Йыйындыҡ, киттек, имтихандар бирҙем һәм үттем. Мин 5-нче кластан 11-нче классҡа тиклем гимназияла уҡыным инде. Һәм бына тап ошо гимназияға үҙегеҙҙең башҡортлоҡто иҫбатларға тура килгәнһегеҙ. Унда бит инде бөтә райондарҙан балалар. Пермь өлкәһенән дә бар, Силәбенән, Ырымбур өлкәләренән бөтә балалар йыйылған. Һин ҡайһы райондан? Бөтә райондарҙы яҡшы белә инек инде. Кем ҡайҙан? Дүртөйлө, значит, татар килгән. Һин татар. Мин юҡ, мин башҡорт, мин башҡортса һөйләшә беләм тип, үҙемде шулай итеп таныштыра торғайным. Һәм артабан бына ошо иҫбатлау теләге, үҙегеҙҙең тап башҡорт икәнегеҙҙе иҫбатлау теләге һеҙгә шәжәрәләр менән етди ҡыҙыҡһыныуға этәргес булып торған. Бына шәжәрәне мин бик ныҡ итеп өйрәндем. Сөнки мин үҙем башҡорт икәнен ҡайҙан мин беләм? Шәжәрәне өйрәнгәс кенә белдем инде. Ҡайҙан материалдарҙы нисек эҙләнегеҙ? Архивта. Беҙҙең өйҙә бер мәғлүмәт тә юҡ ине. Фотоларҙа бер нимә ундай әйберҙәр юҡ ине. Бына архив, Дүртөйлө районында беҙҙең архив бар. Шунда барып, һорашып, улар беҙгә мәғлүмәттәр бирҙеләр. Һәм нисә быуынығыҙ асыҡланығыҙ? 11 быуынды беләбеҙ. 11 быуында һеҙҙең ниндәй милләттән? Беҙ башҡорттар. Иҫбатланығыҙ, тимәк. Эйе. Һәм был шәжәрәгеҙ менән һеҙ республика конкурсында ла еңеү яулап сыҡҡанһығыҙ. Эйе. 2000-дә, нисәнсе йылда әле? 17-нче йылда. 17-нче йылда республика конкурсында еңеү яулағанһығыҙ. Афарин тип әйтәбеҙ. Рәхмәт. Һәм Йәткәр ағай, һорауҙы һеҙгә лә төбәйбеҙ. Һеҙ
Нисәнсе елга тиклем белүемсә үзегезне татар дип исәпләп йөргәнсегез. Әмма нисектер милли удан сакыруымы, нисек кызыксынып киттегез тарихи тамырларыгызга, нисек үзегезнең башкорт икәнлегегезне белдегез? 1213 елда авылга кайткач әйттеләр. Абый, безнең авыл тарихын языгыз әле. Һез Күргәзе районы? Күргәзе районы Аллабирде авылында, Марапталда укып, анда якын алар. Вот авылның тарихын языгыз ди. Мин татарча укып, татар мәктәбендә йөреп, татар Аллабирдесе дип, татар Мараптал дип эзли башладым документларны. Оренбургта архивка барган идем. Минем әти, әни язылган башкорт дип. Миңа, конечно, ул бик авыр булды. Ничә гомер буе татар булып йөргәч, башкортка әйләнү. Ул еңел сорау түгел ул. Бөтен кешенең кәефе дә бозыла, төрлечә. Шунысы уйлый башладым мин, ничегрәк ул. Үземә ышанмыйча тагын загыз кагазларын карадым. Әнинең 1932 еллардагы. Анда тоже башкорт дип язылган. Әби дә башкорт, бабай да башкорт. Шунысы мин уйладым, инде кайдан килеп чыккан бу татар дигән сүз. Ничә дә авылда да татар дип йөриләр, бүтәннәр дә татар. Башкорт Марапталы бар, татар Марапталы бар. Шуннан соң мин тарихта шул авылның тарихын язарга кирәк. Эзли башладым инде. Анда күп кешеләр татар Марапталдан килгән, Каргалыдан, Чебенки ягыннан килгәннәр. И ни кайдан барыкка килгән Каргалы? Ул Саитова Слава дип атала. Ягъни тагыла тәрәнрәккә китергә тарихы. Тәрәнгә инде. Кайдан килеп Һәм нимә чыккан? асыкланыгыз? Мин ачыкладым, анда 200 кеше Екатеринаның законы буенча 200 татар килергә тиеш булган. Мин дим, бәлки шуларның арасындадыр безнең авыллар. Нишләп барысы әйтә Каргалы дип. Эзли башлаган ин фамилияларын табып. Анда 178 бер фамилия да юк. Алар Казаннан түгел, хотя барысы да Казан дип әйтә. Томамадыштан, Торыбный Слава ягыннан барысы да. И тагын мин Троицкий районында тагын караган идем, анда тоже башкорт дип язылган. Шуннан бирле мин башкорт дип башладым мин үзем. Испатланыгыз димәк. Ә ниндидер һидемләү бар, нимә һеҙҙең бына башкорт халкына ынтылыш, тартылыш? Иң беренче уйладым, нигә минем башкорт кызларына охшый икән дип. Без белүебезсә, Фирдәүс Баширова шагыйрә, Казан калаһында яшәгән һеҙҙең хәләлифетегеҙ. Но минем абый да башкортка әйләнде. Зур абый да башкортка әйләнде. Даже татары анда айырып башкортка әйләнде. Димәк, ниндидер кан хәтере бар. Оказывается, менә шул күңелдә ята башкорт халкының кие, биюләре. Ана шул менә кем хәзер Татарстанда яши, алар барысы сагынып искә төшерләр башкорт йырларын, башкорт биюләрен. Алар иштән сизәләр үзләренең башкорт икәнен, только алар язылган татар дип. Менә шуңардан белеп була. Башкорт халкы икенче төрле халык. Мин менә Камазда эшләгән вакытта аларны беләдерим. Менә бу башкорт, бу татар дип. Нимәгә карап айыра инегез? Авыл көйгә и характерына. Характеры нисек Менә айырыла? хәзер Чаллыдагы татарлар икенче төрле, Казандагы татарлар икенче төрле. Шул отношение, сату, сәүдәгәрләр, музыкага карап, кешенең мөнәсәбәтенә карап, ул икенче тарих. Мин алар белән шөгыльләнәм хәзер. Шулай булгач, менә сезнең бу алып бару сүзләр, и күп кеше хәзер үзенең сагыну шәҗәрә барысында ача, кем икәнен. Шуның өчен Татарстанда бит мин дөресен әйтәсем килә, бик төпкә төшерергә теләмиләр. Ничә менә тарих белән башкорт ниен, башкорт ханның барысында ача башлагач, мин сиздем хәзер. Һәрбер таш астында башкорт ята. Юлдаш Мөхәммәтович, һорауды һеҙгә хәҙер йүнәлтәйек әле. Бына ысынлап та зур шәҗәрәләр хәрәкәте барлыкка килде республикала, хатта республиканан ситтә лә бүген башкорттар да, башкорт булмаган башка милләттәр дә үзләренең нәҫел агасыман кызыкһына. Һәм бына ошо шәҗәрәләрҙе асыҡлау, төҙөү, ул нимәләрҙе асыҡларға мөмкинлек бирҙе икән? Әйтергә кәрәк, иң беренсенән шәҗәрә байрамы ул
Күптән түгел 2006 елда микән шул правительственное постановление сыккайны по Мәдәни сарау һымак башланып киткән. Мәдәни сарау һымак башланып киткәйне 2006 елдан башлап празднование ШЖ байрамы үтелде. Ләкин без шуннан башлап инде бөтә райондар буйлап шунда нисегрәгәле процесс китте. Аңлату эшләре түгел, үзе халык ошо шәҗәрәләргә ынтыла башланы. Демәк, бұл астан башланган хәрәкәт әйтә. Астан башланган, анда инициатива өстән китте бит инде. Ләкин кешеләр, халык уны кабул иткән, уны астан, уны күтәреп ебәрде. Һәм хәзер бит инде, хәзер тулыгынса әйтеп була, ошо шәҗәрә байрамдар, ошо шәҗәрә төзүе, ул народный инициатива буларак, халык инициатива булып тора бүгенге көндә бит инде. Һәм мына күп райондар булып йөрү бит инде, халык ысынлап әйткәндә бик әүзем катнаша, ысын барлыкта катнаша, үзенең шәҗәрәләрен, тамырларын белә башлай бит инде. Һәм бер гомер буе бит инде мына Яткарабай һәм гомер буе татар булып йөргәннәр бит инде, әлеге вакытта Славянкада аларның үз аңы һаналыш бара, рухи һаналыш бара ниндәдер демәк. Ничек? Рухи һаналыш бара мәле астыклау. Һаналыш түгелдер ул, бәлки бай ошо рухи байлыгы, байыту бара микән шул процесс китеп бар. Кемгәдер бәлки ул бына тап үзенең башкорт булганын исбатлаудыр, Резда Флюсовна һәм кемгәлер сынапта рухи психологик һаналыш та бар. Монда бәлки исбатлау түгелдер ул, чөнки халык үз аңын аңлай, югалтмагандыр дип уйлыйм, ниндәдер на подсознательном уровне нимәләр хакланды. Чөнки анда бик нык исбатлау да кирәкмәй. Демәк, ниндидер хагыш булган. Хагыш булгандыр. Шул сәбәпләр ул тик яхшы гына, ипле генә итеп аңлатырга кирәк кенә. Шул гына кирәк халыкка. Бына һезнең сыгыштарыгызды, тарихчыларның, галимдардың сыгыштарын урында халык ничек кабул итә? Бик һәйбәт кабул ителәр. Анда неләрдән конференциялардан һуң, презентациялардан һуң калып, алар белән һөйләшеп, аерым ултырып, алар миңа халык күрәтеп бирәләр үтендә. Мин алатып бирәм ниндәдер аңлашмаган неләрен, урындарын үтендә. Шуңа күрә халык бик әүзем, бик ысын барлыкта, ысын катнаша. Ысын зур етди хәрәкәткә әйләнде дип әйтәләр. Безгә шылтырату бар, кабул итәйек тамашасыны. Һаумыгыз, бәһәдә тыңлайбыз. Һаумыгыз, хәерле кич, кичкә телевизор. Тыңлайбыз, һеҙҙе һаумыгыз. Һеҙҙең тапшырыуығыҙҙы бик шул тиклем зур менән ҡарап торам, ҡыуаныс менән. Мин беренсе башҡорт гимназия интернатының уҡытыусыһы Галина Сания Тимерғәле ҡыҙы булам. Һәм бына һеҙҙең алда минең уҡыусым Резида тора. Һаумы, Резида. Һине күреүемә шатмын. Бөгөнгө һөйләшеү бик етди. Әммә бына мин шулай итеп әйтергә теләйем. Безнең интернатта төрлө яҡтың башҡорттары уҡыны. Силәбе, Һамар, Ырымбур, Пермь, хатта Себердән балалар килә торғайны. Бына шул балалар һәр береһе үзенең диалекты менән килә. Улар үзләре ошондай тарихына бер нидә һөйләшеп үткәннәр. Шул интернатка килгәч, шуларның теле байып китә ине. Иншаллар, шигырьләр язалар ине. Хатта бер гәзит чыгара торгайны, электричедә, башкорт телендә. Бына шул мин шулай дип уйлыйм. Тел ул туҡыма. Диалект уның биләктәре. Әгәр биләге булмаһа, туҡманың йәме булмай. Диалект булырға тейеш, ул йәшәргә тейеш, ул дөйөм телде байытырға тейеш. Диалекттарҙы без тыйырға тейеш түгел бит. Рәхмәт фикерегеҙ өсөн. Рәхмәт фикерегеҙ өсөн. Фикерегеҙ аңлашылды, ысынлап та. Әҙәби телде байытыусы инештәр, улар диалекттар. Альберт Азипович, һорауҙы хәҙер һеҙгә йөкмәтәйек әле. Һеҙ без башҡортлар хәрәкәте ағзаһығыҙ. Был хәрәкәт ҡасан, нисек башланды? Бұл хәрәкәт ҡасан башланған мин төгәл белмәйем, сөнки мин яңы әғзасы. Ҡасандан ҡушылдығыҙ быға? 2-3 ай бардыр. Шул тирә. Һәм ниндәй эштәр башҡараһығыҙ, нимәләр эшләйһегеҙ? Әлеге хәрәкәт менән җитди беренсе эшем шул Япрак ауылында Ғани Галимовҡа истәлек таҡтасын асу тантанасында ҡатнашыуым. Шушы беренсе эшебез булды. Талантлы яҡташ милләттәшебеҙ. Анда безнең барлыҡ туймады, аны мәдәниәт бүлеге,
яшьләр эшләре бүлеге бары катнашты. Аңа башланган йырны башкортсага тәрҗемә итеп җырладык. Бик күңелле үтте. Шунда башкортларның җирле халыкның бердәмлеге, ихласлыгы бик кызыкландырды. Вот үзебезнең туры юлда икәнлегебезне кат-кат аңладым шунда. Һәм һез дә шәҗәрәләр белән кызыксынасыз. Мин шәҗәрә белән күптән кызыксынам, ләкин эшләвем быел гына булды. Һәм сюрприз итеп мин башкорт булып сыктым. Һезгә дә сюрприз булып тордымы был? Әлбәттә. Яңалык булдымы? Яңалык, чөнки без тумыштан бирле үзебезне татар дип санадык. Ләкин Мәктәптә туган тел буларак шулай ук. мәктәптә безнең туган тел урыс теле иде. Башка телләр юк, инглиз теле бар. Һәм шулай татар булып үстек, ләкин башкортларга, башкорт мәдәниятенә, киноларына, Фидан Гафаровка һәрчак мәхәббәтебез, симпатиябез булды. Яткар Хатович әйтмешләр, шулай ук һезнең ынтылыш, нидәдер рухи хагыну булган димәк. Хәтта мин бит 22 ел Казанда яшәдем һәм шунда яшәгән чорда һәрчак сагынып тордым Башкортстанны. Чөнки андагы менә Яткар ага әйтмешләр, андагы менталитет бөтенләй икенче икән, андагы кешеләрнең баш мияләре икенчерәк эшләй. Вот мен аны аңладым. Хәтта менә Чаллы, Сарман, Азнакай, алар бөтенләй икенче кешеләр. Менә алар безгә якынрак, менә шушы рухи яктан да ул сизелеп тора, ул чыннан да. Көньягына китсәң анда мишәрләр бит инде. Шулай итеп, мин туган ягыма кайтып, 2 ел элек, быел гына шул шәҗәрә мәсьәләсен тотынып, төптән үзем укый белгәч, үзем Һәм кайһы ыру вәкиле булып сыктыгыз һез? Тим Тамьян ягыннан Елан ыруының җирләренә җирләшкән Тамьян ыру, әниемнең авылы кыргыз башкортлары. Димәк, ике яктан да асыкланыгыз һез. Ике яктан. Һәм ике яктан да башкорт булып сыктыгыз. Ике яктан да башкортлар. Был һезгә нинди асыш булды? Көтелмәгән асышмы, күңелһез яңалыкмы? Бер яктан көтелгән дә, икенче яктан көтелмәгән кебек тоела. Һәм әлбәттә мин сөендем. Минем бернинди борчылу булмады, киресенчә минем сөенү булды. Чөнки ниһаять мин документлардан карап үземнең кем икәнемне исбатладым үзем өчен. Һәм ныклы күрәгән аягызга һәм шушы төпле информация, төпле мәгълүмат кешегә көч бирә. Кеше кем үзенең кем икәнен аңласа, ул көчле була. Чөнки син инде ул мизгелдә син ялгыз түгел, син бер зур башкорт дигән дөньяның бер әгъзасына әйләнәсең. Һәм моның белән бергә җаваплылык тойгысы да сизелде. Хәзер инде үз җиңнәремдә, кул башларымда шундый җаваплылык сизәм. Башка минем якташларыма, безнең якта яшәгән әлеге заманда үзләрен татар дип санаган якташларыма үзләренең шәҗәрәләрен төзергә ярдәм итәһегез. Ярдәм итәсем килә. Һәм алар үзләре шунда карасын. Үзләре карар бирсен. Һез юнәлеш бирәгез генә, уларга юнәлтмәгә бирәгез. Альберт Адибович һәм Резда Флюсовна, һезнең икегезгә лә шунда харап бар ине. Һез ата-әсәләрдер мөгаен, шулай бит балаларыгызны кем дип тәрбияләйсез? Резда Флюсовна һез. Минең өч кызым, өсеһе лә башкортча һөйләшә белә. Олы кызымды мин Муса Кәрим исемендәге 157-нче башкорт гимназиясына бирдем. Ул рәхәтләнеп укый. Башкорт телен ярата, ул башкортча йырлай, бейей. Һезнең һәм шулай ук төрле конкурсларда катнаша. Төрле конкурсларда катнаша. Без хәтта машинала барганда Юлдаш каналын тыңлайбыз. Чөнки башкортча һез хәзер Өфе каласында яшәйсез димәк. Быга тиклем һез 4 ел яшәнек. Онда минем кызым 1-нче класска башкорт гимназиясында укыны, Назар Нәҗми исемендәге. Димәк, Назар Нәҗми исемендәге башкорт гимназиясында башкорт теле нигезләрен алган кызыгыз. Онда бик яхшы укытучылар укыттылар. Башкортча йырланылар, матур итеп. Гөлшат Нәбиулловна хәтта йыр язды. Ул балаларны йыеп, продюсер сирвит итте инде. Нык матур итеп йырладылар. Һәр бер байрамда башкортча йырлар йырлады. Альберт Адибович, һезнең
Миңа килгәндә мин үз балам белән яши алмадым, әлегә кызганычка каршы. Безнең шундый бер гаиләдә мәсьәлә бар инде. Киләчәктә Алла бирсә, ешрак аралаша башласак, шунда әлбәттә башкорт кыйммәтләрен аңа тәрбияләргә тырышырмын. Рәхмәт, һәм безгә шылтырату бар. Хәерле кис, без һеҙҙе тыңлайбыҙ. Һаумыһығыҙ. Ергәде районынан Яткарағай Башировтың яҡташы шылтырата. Тыңлайбыҙ һеҙҙе. Беҙ аны күреүгә бик шатбыҙ. Һәм шулай уның бөтә башҡорт халҡына мәдхиәт дигән һымаҡ бөйөк башҡорт теле халыҡтар этник тамырға барлыҡҡа килеү һәм үҫеше дигән китабына яҙыуы менән беҙ аны ғорурланабыҙ һәм рәхмәтлебеҙ. Һәм 80-нче йылдар аҙағында беҙгә данлыҡлы Мораптау урта мәктәбендә уҡырға насип булды. Һәм беҙҙе башҡорт теленә һөйөүҙе башҡорт теле уҡытыусыһы Ильясова Рәйфә һәм Миңлебаева Султан апалар уятты. Беҙ уларға шул ҡатып рәхмәтлебеҙ. Ләкин беҙҙе шуны ғәҙәпләндерә торғайны. Татар класы булып һаналған А класында күбеһе башҡорт балалары татарса һөйләшеп, татар класында уҡып йөрөйҙәр, шуны һәммәбеҙ аптырай торғайныҡ. Үҙҙәре башҡортса һөйләшһә лә, икенсе класста уҡыйҙар, тимәк. Шулай булды. Сөнки аҙаҡтаныраҡ инде беҙ ни өсөн икән дип әйтһәгәндә, бәләкәй сыйныфтар башланғыс сыйныф булмауы сәбәпле дип аңлаттылар. Һорауығыҙ бармы Яткарағайға? Беҙ шулай уны үҙебеҙҙең яҡтарҙа көтөп ҡалабыҙ. Һәр ваҡыт уның менән мәктәптәре осрашыуларҙа. Рәхмәт шылтыратыуығыҙға. Шулай итеп, Яткар Хатович, һеҙҙе туған яҡтарығыҙҙа көтәләр. Яңы китабығыҙ менән туған яҡтарығыҙға ҡайтаһығыҙмы? Обязательно ҡайтам. Ни эшенә менә әйткән сораулар турында ул китапта язылған, менә Ҡолғалиның телләр турында. Һеҙ яңы китабығыҙҙы презентациялар өсөн Ҡазандан Өфөгә ҡайтҡанһығыҙ. Ул Ҡолғали дип атала. Төньяҡ көнбайыштан сығышы булған йылан ырыуы, яңылышмаһам, шулаймы? Әйле ырыуы башҡорты Ҡолғали тураһында яңы китабығыҙ бар. Бында ниндәй мәғлүмәттәр ингән был китапҡа? Аны тиз генә әйтеп булмай, әйтәсем килә. Ҡолғали шундый бейек кеше булған. Философ, поэт, общественный деятель. И азаҡы ғүмерендә татарлар, монголлар басып алған ваҡытта безнең державаны, Великий Башкирияны. Анда Ғабдулла булған хан. Ул Ғабдулла Шилбер башҡорт ханның внугы. Ул Ҡолғали бергә уҡыған Мирғази белән. Мирғази шул башҡорт ханның икенче внугы. Бер мәҙрәсә уҡыған, мәҙрәсәдә. И азаҡы көннәрне, ҡысҡаша әйткәндә, Ҡолғалины сойлап ҡуялар, татар, монголлар килгәч, аны державаның башлығы итеп. Ул халыҡҡа дөрөслөк, демократия алып барырға тырышҡан, үзенең законнары булған. Эльхом дигән обществоны алып барған ул гел. Теләгән менә шул Юсуп Зөләйха дигән поэмасында бик матур итеп ул үзенә күзендә күренгән демократический государство, то есть ил төзөргә теләгән ул. И шул поэмасында язып, шуңарға тырышҡан. Ошо мәғлүмәттәр һеҙҙең яңы китабығыҙҙа, Ҡолғали китабығыҙҙа сағылған. Был турала дауам итербеҙ. Беҙгә тамашасы шылтырата. Һаумыһығыҙ, беҙ һеҙҙе тыңлайбыҙ. Һаумыһығыҙ. Тыңлайбыҙ, ие. Был Гөлфия Паянбаева сезгә шылтырата. Мин иң тәүҙә бына Бәширов ағайға рәхмәт әйткем килә. Безнең тарихсыларыбыҙҙың ҡулы етмәгән темаларға тотоноп, бына шул башҡорт тураһында бик ғәжәп китап китереп тотторҙо бит инде. Хәҙер бына Ҡолғали китабын әле алмағанбыҙ, әммә ләкин беҙ уны киске Фөгәйесендә редакцияла көтәбеҙ. Ошо турала һөйләргә, уның өсөн дә рәхмәт сезгә. Һәм бына бүген тағы әйткем килә, бүген ысынлап та Төньяҡ Көнбайыш райондарҙағы бик күп беҙҙең башҡорттарыбыҙ аҙашып йөрөй
һәм уларды сынапта үзләренең асылына кайтарыр өчен безгә архивтарды ныграк ачырга һәм ошо шәҗәрәләрне арзанрак хакка эшләтүне юлларга кирәк. Бuna Бәширов агай әйтмешле, сынапта теге кан тавышы биреләләр уларга дип уйлыйм, чөнки бuna бүген үзегез беләгез бит инде, я уел йырын безнеке тиләр, я курайзы безнеке тиләр, я башкорт атын безнеке тиләр Казан тарафтарында. Буны бәлки гаепләргә лә кирәкмәйдер. Уларда күрәһең күптәрендә бuna шул башкорт каны тавыш бирәләр дә, сынапта ошо безнең хазинабыз уларның исенә төшеп, бuna уларны дәртләндерәләр дип тә аңларга кирәктер тием. Гомумән бuna бу студияларга егетләргә, кызларга рәхмәт. Сынапта бuna балаларыгызга һез үзегезнең бу башкортлыкны шу шәҗәрәләр аша танытып тапшырырга тиешсегездер дип уйлыйм. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт сезгә, Гөлфия Гәрәевна. Шулай итеп, безнең менән бәйләнештә киске Өфө гәзитенең баш мөхәррире Гөлфия Янбаева булды. Әйтеп үтәргә кирәктер, Ядкар Бәшировтың Кулгали китабы иртәгә Зәки Вәлиди исемендәге Милли китапханала көндезге сәгать 2-лә презентациялана. Теләүчеләрне сакырып көтеп калабыз. Без бүгенге һөйләшүдә дәвам итәрбез. Әлегә кыска гына тәнәфескә бүленәбез. Хөрмәтле тыңлаучылар, безнең белән калыгыз.